Президент каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссия эшчәнлеге кысаларында тел язмышы мәсьәләсен без бигрәк тә республикабызның иң төп ике зур шәһәрендә күрәбез. Ул әлбәттә башкалабыз Казан һәм икенчесе менә Яр-Чаллы, чөнки авыл районнарыннан яшьләр күбрәк шәһәргә тартыла бит инде шәһәрләр белән авылларның көндәшлек итәргә андый мөмкинлеге юк. Аңлап була яшьләрнең мондый омтылышында. Һәм әгәр дә без шушы ике шәһәребездә милли мөхитне, милли мәгарифне саклап кала алмасак һәм үстерә алмасак, безнең әлбәттә туган телебезнең, татар телебезнең киләчәге хәйран шикле булачак. Менә Яр-Чаллыда бүгенге бу очрашуда мин тулы канлы, матур бер милли тормыш һәм милли мәгариф күрдем Чаллының бу мәктәбендә. Бик көчле эчтәлек, бик көчле коллектив, бик булдыклы җитәкче һәм әлбәттә төзеклеге мәктәпнең эчтән дә, тыштан да биредә хәйран акча да салынган инде әлбәттә. Һәм менә шушындый мәктәпләр үрнәгендә без балаларны татар мөхитен, татар телен яратырга өйрәтә алсак, менә миңа бик күңелле булды очрашу безнең андагы укытучыларыбыз белән, балалар белән ничек эшләүләре турында, хәтта мәктәпнең үзешчән театры булуы һәм балаларның үзешчән сәләтен үстерү мәсьәләсендә дә бик җанлы коллектив, бик татар җанлы коллектив. Әлбәттә дә хәтта республикабызның бик күп мәктәпләренә, бигрәк тә шәһәр мәктәпләренә биредәге эш үрнәген күрсәтергә, таратырга кирәк. Менә алар үрнәгендә булса, киләчәгебез әлбәттә өметле.